Her төбәкнең татарлар күмәкләп яши торган зур авыллар гына түгел, хәтта районнары да бар. Пермь крайының Барда, Ульяновск өлкәсенең Иске Кулатка, Түбән Новгородның Чергач районы, булган кебек Мордовияның Ләмбәрә районында шундыйлардан. Бирдә яшәүчеләрнең 60%-тан артыгы татарлар. Тарихи чыганаклар буенча авылда Октябрь инкыйлабына чаклы 4 мәчет булу да монда дин кардәшләребезнең күп булуы хакында сөйли. 17 елга хәтле монда иде 4 мәчет, функционирующий эшли торган имамнар бар иде, атаклы кешеләр бар иде монда, Аллага шөкер. Рәшит хәзрәт сүзләренә караганда, Совет хакимияте елларында соңгы мәчет 1945 елга кадәр сакланган. 45 елга хәтле бер мәчет сакланып калды, Аллага шөкер. Монда ул как общественный урны кебек иде. Алып бардылар ниндидер общественный авыл өчен эшләре, мәчет кебек ул уже впоследствии не функционировал, но как общественный хезмәт кешеләр өчен алып барылды ул урын. 1998 елның 28 гыйнварында Ләмбәрәлеләр авыл уртасында яңа мәчет салып керәләр. Берничә йөз кеше сыйдырышлы әлге гыйбадәтханәдә бүген дини йолаларыбызны тоту белән бергә ислам дине нигезләрен өйрәнү буенча балалар һәм өлкәннәр өчен 4 еллык курсларда эшләп тора. Халыгыбыз йөри, яшьләр 5 яшьтән бирле безнеке монда воскресный школа мәктәпләребез, ланнарны 5 яшьтән 8 яшьләрдән алып барабыз, укытабыз, Аллага шөкер. Башка бик күп мәчетләрдән аермалы буларак Мордовия мәчетләре дини гореф-гадәтләрен саклау, намаз укытудан тыш яшьләрне спортка тарту, һәр төрле турнирлар уздыру белән дә шөгыльләнә. Әле яңа гына киез итекләр киеп, хоккей уйнау буенча республик турниры уздырганнар. Анда 18 мәчеттән 23 команда катнашкан.